Этна районында икенче тапкыр «Җиз самавыр» дигән төбәк фестивале булып узды. Бу хакта тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә әлеге чараны оештыручыларның берсе Кышлау авылы мәдәният йорты директоры Зөлфия Шакирова сөйләр. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Зөлфия ханым. Хәерле көн, исәнмесез. Шундай матур исемле фестивальне кайдан уйлап чыгаруыгыз турында кыскача гына таныштырып китсәк тапшыру барышында. Безнең бик матур шушы «Җиз самавыр» фестивале ул уйламаганда гына килеп чыкты дип әйтер идем мин аны. Чөнки безнең мәдәният йорты каршында эшләп килгән бик матур Шишмә халык фольклор ансамбле бар. Алар белән чираттагы мероприятиягә әзерләнгән вакытта өлкән яшьтәге бер апа әйтеп куйды инде: "Карале ди, безнең авылда шундый матур йола бар иде бит. Хәзер ул йола да бетте инде, самавырлар да бетте инде. Безнең яшь вакытлар" дип шундый күңелле итеп сөйләде дә. "Карам әйтәм, әйдә без монда репертуар эзләп утырабыз. Нишәп шушы «Җиз самавыр» көтәреп чыкмыйбыз әле дим инде. Бүтән яңалык та иске яңалык булган яңалык. Ул менә шулай уйламаганда гына килеп чыкты да, әйдәлем әйтәм, без моның тарихын эзлик, барлык. Шуннан без аны өлкәннәрдән сораштык. Инде 30-нчы елларда инде бу бик ватан сугышына кадәр безнең авылда менә шундый бик матур йола булган. Ул вакытта авыл зур, халык күп, авылның уртасын бүлеп безнең инеш ага. Сугышка язгы чәчүләр биткәннән соң инде Сабан туена кадәр инде халык Сабан туе алдыннан инде урамнап бүлешеп Шишмә буена, елга буена килеп самавырчы стартатырган булганнар. Бу өлкәннәргә ярып инде балалар да килгән. Әлбәттә инде балалар килгәч әзмә-күпмә конфет, тәм-том эләккән инде. Алар уеннар уйнаганнар. Өлкәннәр самавырчы стартканнар. Инде эшләр биткәннән соң шул Шишмә суыннан самавыр куеп, самавыр кайнаганчы төрле уеннар уйнаганнар. Һәм инде бу бөтенләй онытылган, самавыр да онытылган, йола да онытылган. Шуннан инде без сөйләштек тә, әйдәле шушыны кабат күтәреп чыгыйк әле дип. Үзебезнең шушы ансамбль белән берлектә Шишмә буенда без шушы күренешне үткәреп карадык, инде эшләп карадык, авыл халкында дәшеп. Шуннан шул хәтле күңелле булды дип әйтим инде. Өлкәннәр бик күп килде инде, яшь вакытларын сөйләделәр инде. Аннан инде авыл җире бит инде ул сүз тизире. Тизтарала. Бу күрше-тирә авылларга да, районга да барып җитте инде. Шуннан инде менә без аны былтыр район күләмендә үткәрдек инде. Монда инде безнең халык җырлары яңгырады, халык биюләре, уен коралларында уйнадылар һәм инде һәр авыл үзенең авылында булган ниндидер бер күренешне күрсәтте. Миңа калса, сезнең авыллардан гына түгел, чит төбәкләрдән дә килүчеләр булган икән белүебезчә. Менә ул фестиваль инде шулай торып җәелеп китте. Аның инде сүз яре ул тирә-якка таралды һәм без аны быел инде зур иттереп республика күләмендә үткәрдек. Менә әле күптән түгел генә без аны үткәреп җибәрдек. Әлеге фестивальгә безнең республикабызның 8 районыннан фольклор коллективлар килде. Кунакларны чакыру өчен әзерлек тә кирәк. Менә кайбер җирләрдә яшерен батырын түгел, хәтта Сабан туйларына да теге акча мәсьәләсе килеп баса дип үткәрмә ягын караучылар булды бит инде төбәкләрдә. Аны ишетеп торабыз. Менә оештыруда кыенлыклар булмадымы сезнең? Тумыймы? Бу инде аерым бер фестиваль, аерым бер чыгым дигән сүз. Дөрес әйтәсез, андый проблема күп җирдә бар инде, ләкин мин менә шушы урында туктап үзебезнең мәдәният хезмәткәрләре исеменнән, үзебезнең коллектив исеменнән бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Үзебезнең дан җитештерү кооперативы җитәкчесе Сибгатуллин Алмаз Мәсгутуллина. Бу безнең элеккегечә әйтсәк колхоз дип атала иде. Колхоз рәисе инде, элеккечә әйтсәк колхоз рәисе. Ул менә безгә һәр эштә терәк. Без менә бик зур иттереп Сабан туйлар үткәреп җибәрдек. Менә аннан соң бу «Җиз самавыр» инде мин аны Сабан туйдан кичкенә дип әйтмәс идем. Безгә 300 кунак кына килде. Шундый заманда яшибез кызганычка каршы. Хәзер теге самавыр әлбәттә инде күптән музейга күчте, аны инде хәзер самавыр нәрсә дип сораучы оныклар да барлыкка килгән мөмкин. Авыл җирендә дә, шәһәр җирендә әйткән юк инде без аны, Менә үзегез чынлап кына әйткәндә, менә үзегезнең гаиләдә самавыр куеп чәй вакытыгыз табыламы? Менә бик дөрес әйтәсез, не кызганыч. Без инде шундый зур фестивальләр үткәрсәк тә, әле өйдә быел самавыр куеп чәй эчә алганыбыз юк. Ләкин без елга барыбер дә бер мәртәбә самавыр куеп чәй эчәбез. Чөнки үзегез әйтәсез бит, оныклар бар, балалар бар, алар барысы. Аларга кызык инде. Алар барысы да шәһәрдә.
Аларга ул бик кызык. Әйдә инде әле быел самавыр бер мәртәбәдә кайнатмадык дигәч, без инде гадәттә кискене эшлибез инде. Инде бәрәңгеләр алып бетергәч, без чиләк каплап бәрәңге пешерәбез. Шул вакытта самавырны яңартып җибәрәбез инде, самавыр куеп, менә барыбыз бергә җыйнаулашып, шундый бер традиция бар дип әйтәсем килә инде гаиләбездә. Алла бирсә, біз әле быел да кайнатырбыз. Әле безнең самавыр алай музейга китмәде. Самавырыбыз бар безнең әбидән калган. Без аны бик кадерләп саклыйбыз. Һәм менә ул ел сайын biz o samavırını kaynatıp şuşa tradisiyeni yoğurtup alabız. Amin, şulay bulsun. Менә bizde bugün karavşı tamaşaçılarımız da özlerinden kayadır yaşırıp koygan, jiyip koygan samavırlarını pişirip, şu jiz samavır festivaline koşulsunlar ya. Sizin festivaliniz devamlı olsun deyip dirik. Rahmet, şulay devamlı bulsun idi. Birge oralaşıp, jırlap, biyip, uçraşıp, yaşarga nasip bulsun. Amin, şulay bulsun. Rahmet sizge.